Кайбыш районы Бәрлебаш Төп гомум белем бирү мәктәбенең 8нче сыйныф укучылары Мусина Фирүзә һәм Гыйбадуллина Әдилә. Муса Җәлил бер кызга. Кызык кына булды бу очрашу. Мин ерактан, Мин дә ерактан, күптәнге якын танышлар күк, кул кысыштык икәү йөрәктән. исемемне дә юньләп белмисеңдер. Үзең шундый сөеп карыйсың. Йөрәгемнең язгы гөлләр төсле саф булуын сиздең ахрысы. Безнең гомер тулы һәр ваклыкка, эч пошыргыч, ямьсез бушлыкка. Нәрсә җитә менә шундый матур, шундый керсез, кайнар дуслыкка. Нәрсә җитә синең күзләреңнең ялкыныннан шулай кабынып, яшәү җирдә гомер ахырына ача, назлы карашыңны сагынып. Мин үзем дә белмим. Нәрсә безне бәйләде соң аера алмаслык? Без сөйләшеп түгел, серебезне дә күз карашы белән аңлаштык. Шундый назлы, гади күз карашын шагыйрь йөрәген аңламас. Сөяксез тел кайчак алдаса да, күз карашы җаным алдамас. Еллар үтеп тагын бер очрашсак, яшерә алмый шатлык яшемне. Мин кулыңдан кысып чын күңелдән, Сердәшем дип сиңа дәшәрмен. Сердәшем дип сиңа дәшәрмен. Аерса да безне язмыш җиле, алып китеп сине еракка. Киңәшем шул, җирдә иң кадерле, бу дуслыкны бәгърем югалтма. Киңәшем шул, җирдә иң кадерле, бу дуслыкны бәгърем югалтма. Киңәшем шул, җирдә иң кадерле, бу дуслыкны бәгърем югалтма.